إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, барча нигъмәтләрен безгә биреп торучы, шушы галәмнәрнең хуҗасы Раббыбыз бер Аллаһның бер үзенә генә тиешле һәм безгә шушы җәннәт юлын күрсәтүче, хәләлне хәрамнан аерып күрсәткән, Коръән хөкемнәрен безгә ирештергән, сөекле Пәйгамбәр саллаллаһу рухына, аны әһлел бәйтенә, түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәм менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгаләне мактыйбыз. Безгә Аллаһы Тәгалә тагын бер форсат бирде. Шушы атнаның иң хәерле көне, җомга көненә ирештерде. Һәм үзен искә алырга дип, Анын хөкемнәрен өйрәнергә дип, шушы җомгага җыйды. Һәм бу, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Сүбхәнәһү ва Тәгаләнең безгә биргән бик зур бүләге. Шушыны аңлап, шушында килүчеләргә. Чөнки күпме кеше шушы форсаттан, шушы фазыйләттән, шушы саваптан мәхрүм. Әмма Аллаһы Тәгалә шушы бүләкне безгә бирде. Иман бирде, җомганын кадерен белергә өйрәтте, үзенә сәҗдә кылырга һидаятен бирде һәм бу бик зур бүләк. Шуңа да шөкер итергә кирәк, кемгә Аллаһы Тәгалә шундый зур һидаят бүләген бирде икән, кадерләргә кирәк, зурларга кирәк һәм Аллаһ Тәгалә һәр вакытта да хәмд сәнәләр әйтергә кирәк. Һәм менә ислам дине дә аның төп максаты кешедә күркәм сыйфатлар булдыру. Шушы күркәм сыйфатларны булдырып, җәмгыятьтә бер-берсенә ярдәмләшеп, бәхетле, сәгадәтле тормыш кичерсеннәр өчен. Һәм гыйбадәтнең дә асылы үзеңдә нәфесеңне тәрбияләү. Чөнки гыйбадәт шуның өчен Аллаһы Тәгалә безгә фарыз кылган, кеше үзенең нәфесен тәрбияләп, Аллаһка буйсынсын өчен, нәфесенә түгел. Әгәр дә кеше нәфесенә буйсына башлый икән, мин-минлегенә табына башлый икән, иярә башлый икән, шушы күркәм сыйфатлар югалып, кеше арасында дошманлык, җәмгыятьтә бик күп бозыклык таралачак. Бүгенге көндә дә күрәбез. Һәм шуңа да Алла субхану ва тааля адәм балаларын һәр вакытта да күңелләрен, калебләрен диек чистартып торырга, нәфесен тәрбияләп торырга куша. Менә бу гыйбадәт тә, намаз укулар да, ураза тоту да безне шушы күңелнең пакълыгына илтергә тиеш. Әмма кызганыч, әгәр дә без шушы күңел чирләрен, калеб авыруларын өйрәнмибез икән, аның төрләрен белергә тырышмыйбыз икән, безгә әле шушы коры намаз укып, коры ураза тоту гына ярдәм, файда бирмәячәк. Шуңа да без менә шушындый вәгазьләрдә, җомгаларда, төрле дәресләребездә шушы калебнең кайбер, күңелнең кайбер чирләрен, авыртуларын бәян кылырга тиешлебез. Менә бүгенге көндә дә шушы җомга хөтбәсендә дә калебнең бер куркыныч чире, иблис чире дип тә әйтәләр аны, Шуны өйрәнеп китербез. Ул да булса көнчелек, көнләшү. Җәмгыятьтә, бигрәк тә безнең халыкта диек, татарларда киң таралган чир Көнләшү һәм көнчелек. Әмма көнчелек әле ул бөтенесе харам дигән сүз түгел. Галимнәр көнчелекне ике төргә бүлделәр. Бар иң куркынычы зур гөнаһлардан саналган, күңелне пычрата торган, хәтта гыйбадәтләребезгә дә зыян китерә торган, изгелекләребезне бетерә торган кара көнчелек. Монысы инде иң куркынычы. Нәрсә соң ул кара көнчелек? Кара көнчелек ул берәр дустыңда, күршеңдә, иптәшеңдә, берәр танышыңда берәр нигъмәтне күрдең икән, мәсәлән, яңа машина алды ди, сәүдәсе алга китте ди, Яки сәламәтлеге, машалла, тәбәрәкалла, шундый нык ди, авыртмый ди, гел йөгереп йөри ди. Һәм син нишлисең? Шушы нигъмәтне аннан бетүен телисең. Машина алып кайтты, ох, кара тегене. Мин күпме эшлим, эшлим, мондый машинада йөрмим, бу каян тапкан икән? Ватылса ярар, бәрелсә ярар дип көенәсең, шатланмыйсың моның шушы алган машинасы өчен. Яки Чабып ыжгырып йөри икән, көнләшәсең, кара, каян килеп моңа мондый сәламәтлек бирелде икән, нишләп миндә юк икән? Авыртса ярар иде дип, нишлисең, көнлишең шушы нигъмәтенә, бетүен телисең. Менә кара көнчелек кешедә булган нигъмәтнең бетүен телисең. Дәвам итүен түгел, аның өчен шатланмыйсың, Киресенчә, туктасын ие шушы нигъмәт аңа килүдән. Сәүдәсе бармасын ие, сатылмасын ие моның шушы җиһазлары яки кирәк-яраклары. Машинасы белән озак еллар йөрмәсен ие, бәрелсен ие, ватылсын ие дип, эчеңдә шундый теләк туу, нигъмәтнең бетүен. Ә ак көнчелек киресенчә, берәр нигъмәт бирде икән, шатланасың, әлхәмдулиллә, күршемә яхшы машина булды, күршем ыжгырып йөри анда яки дустым. Миндә дә шушындый байлык булса, мин дә шуның хәтлек сәдакалар бирер идем. Мин дә мохтаҗларга булышыр идем. Мин дә шундый сәүдә булса, туганнарыма, якын тирәләремә дә әзрәк кенә өлеш кертер идем дип, Киресенчә, аның шушы нигъмәтен баруын телисең һәм телисең үзеңдә дә шушы нигъмәтне булуын һәм бернинди дә аны бетүен теләмисең. Монсы була инде ак көнчелек. Ак көнчелек монсы динебездә рөхсәт ителә. Ә менә кешедә булган нигъмәтнең бетүен теләү, монсы инде иң зур гөнаһларның берсе. Бүгенге көндә инде күрәбез, көндәшү бик каты. Кешенең тормышы көйләнә икән, ул инде тели аның шушы бетүен, баруын теләми. Һәм карасак, менә менә күпме генә изгелек кылмасын, биш вакыт намаз да укы, ураза да тот, сәдака да бир, кешеләргә дә ярдәм ит. Әгәр дә шушы көнчелек чиреннән арына алмаса, хәтта шушы изгелекнең әҗерен шушы көнчелек ашый икән. Әҗерен бетереп бара. Килеп намаз укыдың, әмма кемгәдер көнләштең, кырыйдан гына карадың, җирде һаман китсә ярары, үлсә ярары, авыртса ярары, бәрелсә ярары дип көнләшәсең икән, шушында килеп укыган әҗерең юкка чыгуы да бик зур ихтимал астында. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Әбу Дауд һәм Байхаки җыентыгында килә торган хәдистә, "Иякумул хасад" ди. Көнчелектән ерак булыгыз, ди, көнләшмәгез, ди. Ни өчен? Сәбәбен аңлатты. Фәиннәл хәсәдә яккулул хәсәнәти кәмә тәккулун нарул хатаб, ди. Дөреслектә, ди, көнләшү, ди, бер-берең белән бер-берең арасында, ди, менә шушы көнчелек чире, ди. Нишле, ди? Ут утынны яндырган кебек, ди. Көнчелек тә, ди, изге гамәлләрнең савабын юкка чыгара, ди. Намаз уку җиңел. Сәдака бирү дә авыр булса да, әле җиңел. Ураза тоту да әле бәрбер җиңел. Ә менә бу көнләшүдән арыну кемгәдер, монысы инде авыр. Чөнки ул безнең инде еллар буе кереп монда оялаган. Аннан арыну бик читен. Әмма әгәр дә белсәк ни өчен көнләшергә ярамаганны, без бу көнчелекне әзрәк бетерә алабыз. Ни өчен көнләшергә ярамый? Беренчедән, Аллаһы Тәгалә бирә ул нигъмәтне. Ул кеше күпме генә эшләсә дә, беләбез, нәтиҗә булмаска мөмкин. Син көне-төне эшлисең, әмма теләгәнеңә ирешә алмыйсың. Шулай бит, чөнки нәтиҗә Аллаһтан. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә сәламәтлек, байлык, гыйлем һәм башка төрле фазыйләт бирде икән, ул иң беренче белегез Аллаһтан. Аллаһ тәкъдирендә, язмышында язып куйган аны. Я бай була дип, сәламәт була дип, гыйлемле була дип, башка төрле нигъмәтләрне. Әгәр дә без көнләшәбез икән, димәк, без Аллаһы Тәгаләнең шушы тәкъдиренә, Аллаһы Тәгаләнең шушы адәм балаларына бүлеп биргән нигъмәткә ризасызлык белдерткән булабыз. Канәгать түгел Аллаһы Тәгалә хикмәтеннән. Һәм Аллаһ бу сүзләргә дәлил, Аллаһ Субхану ва Тәгалә Ниса сүрәсенең 54 аятында әйтә: "Әм яхсудуна ан-наса ала ма атахумуллаһу мин фадлихи" Әллә инде сез, ди, кешеләрдән көнләшәсезме, ди? Аллаһ аларга биргән нигъмәттән, ди. Аллаһ бирде аны. Без бары тик әз генә генә сәбәбен кылабыз, селкенәбез, каядыр нәрсә эшләргә маташабыз, ахыр чиктә нәтиҗәне Аллаһ бирә. Шушы Аллаһ биргән нигъмәткә без Аллаһы Тәгаләгә ризасызлык белдертеп, аның тәкъдиренә канәгать булмыйбыз. Бу бик куркыныч. Бу бит Аллаһка каршы бару була. Һәм икенче тагын куркыныч нәрсәсе бар. Шушы көнчелек аркасында Иблис нәрсә мәңгелек җәһәннәмне булды. Бөтенебез белә, шулай бит. Аллаһы Тәгалә адәм балаларын бар иткәч, барлык фәрештәләргә сәҗдә кылырга кушты. Әмма Иблис сәҗдә кылмады. Нәрсәгә? Көнләште. Син ди мине ди уттан бар иттең ди. Адәм баласын ниндидер туфрактан гына ди. Халык кылдың, бар иттең ди. Һәм мин шуңа сәҗдә кылыйммы ди. Шушы көнләшү сәбәпле тәкәбберлек пәйда булды. Тәкәбберлек белән көнләшү ул ике теге абыйлы энеле бер туганнар. Кая көнләшү анда тәкәбберлек тә бар. Чөнки көнләшкәндә кеше үзеннән кемнеңдер югары булуын теләми. Үзе гади генә грантыдан йөри икән, күршесенең инде Hyundai алуын яки Mercedes алуын теләми. Үзеннән өстен булуын, шулай бит. Көнләшә. Һәм шушы көнләшү сәбәпле һәм көнләшүдән соң тәкәбберлек чире урнашканга Аллаһы Тәгалә нәрсә? Иблисне нишләтте? Мәңгелек җәһәннәмдә итте. Һәм без дә, әгәр дә шушы чирдән, әйе, җиңел түгел аннан арыну. Җиңел түгел. Әмма өстебездә күңелебезне чистарту өстендә эшләргә тиешлебез. Һәм тагын бер хәдисне әйтеп китәсе килә. Менә бу бердәмлекне, кардәшлекне ныгыта торган хәдис. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, Муслим җыентыгында килә торган хәдистә: "Ва ла тахасаду" Бер-берегездән көнләшмәгез ди. Ва ла табагаду. Бер-берегездән нәфрәтләнмәгез ди. Ашу тотмагыз ди бер-берегезгә. Бу бигрәк тә дөнья мәсьәләсендә бара. Ва ла тадабару. Бер-берегез белән артык артыгыз белән борылмагыз. Ягъни берәр кешегә ярдәм ярдәмгә мохтаҗ булды икән, ярдәм сорап килде икән, шуны эшлик әле, монда ярдәм итә, арт белән борылмагыз ди. Киресенчә, ярдәмләшегез ди. Бер-берегезгә терәк булыгыз ди. Ва ла яби'у бa'дукум аля бай'i бa'д ди. Бер-берегезнең ди сәүдәдә ди зыян китермәгез ди. Ә аныкы кыйбат, давай минекен ал дип теге Бер-берегезнең сәүдәсен ди, теге русча әйтсәк инде, бәяләрен перебивать итмәгез ди. Гадел булыгыз ди. Әгәр дә аныкы ошады икән, ал, аныкы әйбәт дип әйт. Юк, аныкы начар, аны хурлап минекен ал дип, сәүдәдә дә гадел булыгыз ди. Куну ибадаллаһ ихвана ди. Аллаһ ризалыгы өчен кардәшләр булыгыз ди. Менә ничек динебез чакыра. Нәфрәтләнмәскә, ачуланмаска, көнләшмәскә, бер-береңнең сәүдәсенә кереп, бер-береңне яманламаска, хурламаска. Һәм каян беләбез, шушы чир безгә керәме? Нинди аның бер кагыйдәсе диек? Каян беләбез, шушы чир бездә бармы, юкмы икәнен? Әгәр дә кешегә берәр күршегә диек, дуска диек, таныш белешкә, туган кешегә инде әгәр дә аңа менә бәхет тормышта яши икән, бөтен нәрсәсе җитә. Һәм шул вакытта без кайгырабыз икән, эх, яхшы яши бит инде, нишләп шулай яши икән? Нишләп начар яшәми икән? Мине дә уздырды бит. Һәм берәр бәла каза килде икән шушы дустыңа, син шатланасың икән. Ә, шәп булды әле менә. Мактанып йөри, яңа машина алып кайтты, менә бәрелде, ватылды, шәп булды әле. Димәк, безнең күңелгә шушы чир кереп оялаган. Шуңа күрә кеше бәхетле яши икән, әлхәмдулилла дигән, Аллаһ та шулай язган. Кайгы килде икән, эй Аллаһ та җиңеллеген бирсәң е шушы адәм баласына, шушы дустыма, җиңеләйтсәң е хәлен. Көчебездән килә икән инде, ярдәм итәргә тырышсак, менә бу вакытта инде безнең әлхәмдулилла калеб, күңел сәламәт була. Һәм көнчелекнең тагын бер зыяны бар, көнләшеп күз дә тиергә мөмкин. Күз тию беләбез инде нинди каты куркыныч чир. Һәм шуңа да Аллаһ субхану ва тааля сыенырга куша көнче кешеләрдән. Ва мин шәрри хасидин иза хасада ди. Ва мин шәрри хасидин иза хасада. Фәләк сүрәсендә Аллаһ субхану ва тааля нәрсә ди? Ва мин шәрри хасидин иза хасада ди. Көнләшүченең көнләшүеннән сиңа сыенам, синнән яклау, саклау сорыйм, ди. Һәм Алла субхана ва тааля шулай ук әйтә, әгәр дә ди, ва ин тасбиру ва таттаку ла ядуррукум кайдухум шай'a ди. Имран сүрәсенең 120 аятендә әгәр дә сабыр булсагыз ди, һәм тәкъва булсагыз, Аллаһы Тәгаләнең кушканнарын үтәп, гөнаһларыннан тыелып, шушы намазларны укып, иртәнге кичке зикерләрне әйтеп, һәрдаим зикердә, догада, Коръән укуда булса, шушы нәрсә ди, аларның хәйлә мәкерле явызлыклары ди, сезгә зарар китермәс ди. Шушы көнләшүчеләрнең. Һәм шуңа да Пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр дә шушы Фәләк сүрәсе белән үзен өшкергәч, безгә дә инде беренче чиратта да иртә кичен шушы Фәләк, Нәс, Ихлас сүрәләрен укып өшкерергә кирәк, шушы көнләшүчеләрнең күзе безгә тимәсеннәр өчен. Һәм Абу Дардадан сорагач, Ничек шун шушы көнләшүдән арынырга, ничек киметергә дигәч, нәрсә дигән? Кеше ди үлем турында күбрәк уйласа ди, кабергә кереп ятачагы. Аның ди бу дөнья белән күңел ачуы ди һәм кешегә көнләшүе азрак булачак ди. Чөнки ул белә, кабергә кереп яткач, шушы көнләшүен сиңа файда китерми, киресенчә, бик зур зыян гына сала. Кабергә кереп яткач, бары тик син эшләгән файдалар гына сине коткарачак. Һәм менә шуңа да Менә шушы чирдән безгә арынырга кирәк. Әгәр дә без чынлап торып бу дөньяда да бәхетле бер 100 елдан артык яшәгән бер бабайдан килеп сораганнар бит хикмәт иясеннән. Ничек шундый озак ел гомер кичердең, ничек яши алдың дигәч, озак яшәүнең сере нәрсәдә дигәч, ике әйбер генә ди. Бар нәрсәдән канәгать булдым ди, шөкер булдым ди. Менә нәрсә бар? Рәхмәтле булдым ди һәр вакытта Аллаһ Тәгаләгә ди. Әлхәмдулилла дип әйттем ди. Бер кайчан да ди, бер кемнән дә көнләшмәдем ди. Чөнки бит көнләшү ул гел эчтән ашап тора сине. Гел кара теге ничек яши, мин начар яшим. Гел сине тырмый-тырмый депрессиягә, стресска, борчуга китерә. Әгәр дә канәгать буласың икән, әлхәмдулилла, Аллаһ Тәгалә биргән, миңа шулай биргән, әлхәмдулилла дип яшисең икән, все. Син депрессиядән дә, стресстан да һәм башка нәрсәләрдән дә имин булачаксың. Шуңа күрә теге татарларда да әйтем бар бит әле, канәгатьле кешедә көнчелек булмас ди, көнче кешедә канәгатьлек булмас ди. Менә бу мәкальдә әле шушы хикмәт иясенең сүзен ныгыта. Әгәр дә булганына бездә булганга канәгать булсак, калганнарда көнче булмасак, без шушы чирдән инде арыначакбыз. Алла субхана ва тааля һәр барчабызга тәүфик һидаят бирсен ие, шушы чирдән арынып, Алла субхана ва тааля ихлас күңелдән инде гыйбадәт кылучылардан. Акулю кауля хада ва астагфируллах ли ва лакум мин кулли занбин фастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول